Исәнмесез, кадерле дуслар, безне яратучы, театр сөюче тамашачыларыбызга кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Һәм сезгә үзебезнең 10 дөрес җавап тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ә бүген безнең кунагыбыз гаҗәеп күңелле кеше. Бер сорауга 1000 җавап кайтаручы, үзе әйтмешли, бик күп сөйләшүче кеше. Ул театрыбызның артисты Сиринә Мифтахова. Сәлам, Сиринә. Сәлам, Лиза. Ничек хәлләрең? Бүгенге көн Аллага шөкер. Яхшы. Ниләр белән эшлисең, ниләр белән янып йөрисең? Кайларда син? Эштә, спектакльләр, Репетицияларда? репетициялар. Сиринә, безнең тапшыруыбызның кагыйдәләре белән сине таныштырып тору инде кирәкмәс дип уйлыйм, ләкин шулай да әйтеп узам. Син инде алдагы чыгарылышларны бәлки карагансыңдыр. Мин сиңа 10 сорау әзерләдем. Әлеге сораулар бары тик сиңа һәм синең шәхси тормышыңа гына кагылышлы сораулар. Һәм биредәге сорауларга бары тик син генә җавап бирә аласың. Һәм иң мөһиме, син аларга дөрес итеп җавап бирергә тиешсең. Бары тик дөреслекне генә әйтергә тиеш буласың. Ләкин әлеге сорауларга күчкәнче, әйдә синең турында кечкенә генә мәгълүмат тамашачыларга әйтеп узыйк. Кай яклардан син? Ничек үстең? Туганнарың кемнәр? Шул турыда сөйләшик. Мин Мифтахова Сиринә Илдус кызы. Туган ягым Балыкбистәс районы Күгәрчен авылында. Мин гаиләдә икенче бала булып дөньяга килгәнмен. Апам Миләүшә, ул укытучы, әнием тәрбияче, әтием төрле эшләрдә эшләүче. Гомумән алганда нәселдә икенче артист. Беренче артист кем? Сезнең артист туганыгыз бар? Әйе, Рифат Әхмәдиев. Безнең артист Рифат Әхмәдиев, әлбәттә синең туганың. Сиринә, синең әле син яшь булуыңа карамастан инде бирәм шундый сорауны. Балачагың ничек үтте? Син үзеңне бәхетле кеше дип саныйсыңмы? Мин бик бәхетле кеше. Мин тулы гаиләдә, тулы тәрбияле, дөрес тәрбияле гаиләдә туып үстем. Һәм инде кайсы бер вакытта мине шелтәләсәләр дә, әти-әниләр әрләсәләр дә дип әйтим инде. Дөрес әрләнгән икән дип уйлыйм бүгенге көндә. Әйе. Апаң бер туган, апаң Миләүшә. Бүгенге көндә сиңа ул апамы, дусмы? Бүгенге көндә сезнең мөнәсәбәтләрегез нинди? Бүгенге көндә ул минем әйтергә кирәк сулар хавам. Мин аны шулай дип әйтәм. Теге чиләктәге 2 тамчы су булса, менә шуны берләштерүче, без шундый якын туганнар. Мин һәрбер эшемне дә аннан башка башламыйм. Ул аның киңәшләре белән, ул ничек әйтә, теге троп тора әле дигәндә дә мин инде кызурак, апа тынычрак. Без ике төрле әйтерсең, теге 2 гаиләдән 2 төрле кеше. Ул мине суытучы, мин ут булсам, мин әзрәк басып торучы кеше. Менә бит ничек бер-берегезне якын итеп Әйе, яшисез. Аллага шөкер. Яхшы. Әлмәт театрына килеп керү тарихын әзгенә сөйләп алыйк. Син кайда укыдың? Мин Казан театр училищесының эстрада бүлеген тәмамладым. Рөстәм Фаткуллин, Мулла Нурович курсын битердем. 2014 елның 8 август көнендә тәүге мәртәбә Әлмәт Татар дәүләт драма театрының Көннәрен дә хәтерли. Хәтеремдә 8 август көне ул гомумән 8 саны минем өчен ул теге ничек дип әйтелә, урысча әйткәндә бесконечность бит инде. Туган көнем 8 март, эшкә килгән көнем 8 август. Өйләнешкән көнебез 8 август айрат белән, балабыз туган көн 8 июнь. Һәм бөтен әйберләр безнең бары тик 8 белән бәйле. Әйе, машина бәхетле саның. Әйе, машина алган көндә безнең 8 август көне. Менә шулай теге. Бу шулай туры килә. Без аны теге. Кара ничек кызык икән. Әйе, Сәйдәш белән больницага эләккәндә дә 8 палатага эләккәч, мин инде күзем белән. Бу бит. Бу безнең сан, бу бит безнең сан. 8 палата нәрсә соң инде бу дип шулай иткән идем. Әйе. Яхшы, Сиринә. Әйдә, хәзер әзерләгән сорауларга күчик. Син үзең аласың, кычкырып сорауны безгә укыйсың һәм җавап бирәсең. Әгәр дә син ниндидер сәбәпләр аркасында җавап бирә алмасаң, я булмаса җавап бирәсең килмәсә, әлбәттә мин бу сорауга җавап бирмим дип сорауны читкә куя аласың. Бөтенесен дә ярыймыш. Бу сиңа бонус, хатын-кыз булганың өчен. Мин егетләргә алай итмәдем. Кайнанам белән бүгенге көндә син нинди мөнәсәбәттә? Кайнанам белән бүгенге көндә Аллага шөкер. Без кыз белән әни кебек, нәкъ шулай, ничек бар шулай. Моңа кадәр әлбәттә булгалады, каршылыклар булгалады. Ул инде була торгандыр дип әйтәм. Чөнки син киләсең башка тәрбия белән һәм өйрәнергә тиешсең башка тәрбияне, һәм андагы башка төрле
кагыйдәләрне, мин инде ул кагыйдәләргә буйсынучылардан түгел. Ишектән керүгә ничектер шулай никах кылганнан соң инде килен дип әйттеләр дә, мин бу ишекне килен булып ачып кермәдем. Я миңа исемем белән әйтегез, я кызым дигез. Шул көннән менә кызым дип әйтә. Аллаһка шөкер, бүгенге көн мөнәсәбәтләрен мин Аллаһ Тәгаләм күпсенмәсен. Әни белән иртә белән бер шалтыратышабыз, обедта шалтыратышабыз, кич белән йокларга ятканда. Әле алай сөйләшкәннән соң да хәлләрең ничек, хәерле төннәр дип язып җибәрә. Аллаһка шөкер. Менә бу алдан булган ниндидер аңлашылмаучанлыкларны син үзеңнең аркаңда, үзеңнең туры сүзлелегең аркасында дип әйтәсең, әйме? Әйе, туры сүзлелегем. Яраклашырга кирәк. Дөньяга, башка гаиләгә яраклашырга кирәк. Ул тормыш тәҗрибәсеннән килә торгандыр инде. Әйбәт булам дип кенә әйбәт булып булды. Һәм бүгенге көндәге сезнең яхшы мөнәсәбәтләрегез ул вакыт белән килгән, хезмәтеңнең төрле сынаулар белән килгән. Яхшы, рәхмәт. Читкә куябыз да икенче сорауны алабыз. Айрат Мифтахов сиңа кияүгә чыгарга тәкъдимне ничек ясады? Бу бик гади. Һәм шул вакытта бик серле иде. Ул Диләфрүзгә 4 кияү спектакле иде, хәтерләсәң. Ул 1 май көне. Мин Ризван белән Динар Хusnутдиновның бүлмәсендә Ризван белән утырган вакытта Рузилә. Бу бит мин премьерага килгәч спектакль карарга. Син Ризванны карап торган. 24 апрельдә булган иде премьерасы. И карыйсын килә дигәч, мин инде Ризван бит инде ул кечкенә, ул ничә генә айлык, 4 айлык булган, бик бәләкәй. Шул вакытта Рузилә әйтә, чәчне ясарга кирәк ди. Мин әйтәм, ни Риздәм, минем чәчне ясап менә мин инде. Анда инде тугырга ничә генә минут калган спектакль башланырга. Шуннан төшеп киләм, безнең театрның сәхнәгә керә торган якта, әгәр дә карасаң, уң ягында дип әйтик инде, бәләкәй генә бер фойе бар. Шул фойеда ниндидер кеше басып тора. Киләле монда ди инде. Ерактан күрмим, минем бер гадәтем бар, мин ерактан күрмим. Мин кирәккәндә күзлек кия торган кеше. Барам инде, ышанып Айратның тавышын ишеткәчтән инде. И басып тора. Нәрсәдер аяктагы ике аяк арасыннан бер таяк чыгып тора. Нәрсә эшләдең инде син, мин әйтәм. Мин нәрсә соң инде бу дим инде. И шунда тезләнеп, син миңа кияүгә чыгарга ризамы диде инде. Эш арасындагына тиз генә инде безнең гел шулай булды инде. Мин әйтәм, юк дип әйтергә вакыт булмады. Вакыт та булмады. Анда юк дип әйтеп торуның кирәге дә юк иде. Шул мин шинап җибәргәнмендер инде. Ул тәкъдим ясаганны тегә бәхетле итеп, шул хәтле итеп күрсәтерлек минутларында Динар Хusnutдинов шинам әле дип бер генә кычкырды. Ул синең шинавының сәбәбен белмәгән инде. Белмәде. Сәбәбен белгән булса, ул инде үзе дә килеп җитеп сезне кутлаган булыр иде. Белмәгән иде. Менә бит ничек кызык булган. Без беребез дә бу турыда белмәдек вакытында. Беләсеңме ничек? Менә шулай. Серле булган бу шуннан да. Серле, гади һәм серле. Рәхмәт. Тагын берсен алыйм. Барысында. Режиссердан үзеңә роль сорап алганың бармы? Бу минем гадәти яшәү рәвешем. Әлбәттә бар. Гадәти яшәү рәвешем. Күпләрегез күргән, күпләрегез белгән Агыйделнең аръягында спектаклендә мин әни ролен башкарам. Шул рольне мин үзем сорап алдым. Һәм инде ул Айрат Абушахманов Башкириядан безнең дә сезнең белән эшлисебез килә әле дигәчтен, теге сорап алуда түгел инде ул, менә шулай дип әйткән иде. Нәкъ шул рольне түгел, гомумән эшлисебез килә диде. Шуннан роль сорап теге миңа бу рольне бирегез әле, эшлисем килә дип кирдем. Менә соңгы чыгарган Дөм спектаклендә Маринка образы шулай ук списокта үземнең булмагачтын, нишләп мин юк икән дигән теге. Менә ул үҗәтлек, ул әрсезлектер инде бер уйлаганда. Бәлки ул минең кирәк әйбердер ул, тем более театрда дип әйтик инде. Сорагач, сорамаган балага имезлек каптырмыйлар дип әйтте инде. Шул кереп, режиссер белән күрешкәннән соң, ул үзенең фикерен әйтте, мин үземнекен әйттем дә, и сез эшләп киттегез. Эшләп киттек. Маринка образы шулай туда. Бу синең, син бит инде әйттең, бу минем яшәү рәвешем. Син бу әйбергә вакыт белән килдеңме, әллә синең ул баштан ниндидер иҗади әрсезлек кирәк дигән принципмы? Юк, принцип түгел. 1-2-3 ел көттем. Аннан соң башкаларны күзәттем. Гомумән театрда бар бит инде ул. Аннан соң нигә әле миндә бу әйберне эшли алам дигән. Адым ясап карамаска дигәч, ул эшли икән бит. Булды, рәхмәт. Мин канәгать, синең җавап белән. Төгәл җавап бирәм.
Үзеңне күп сөйләшә торган кешегә саныйсың, әлбәттә. Күп сөйләшәм. Бер сорауга 10 җавап әйтергә мөмкинмен. Һәм инде кирәккәнне дә сөйлим, кирәкмәгәнне дә сөйлим. Ник дигәндә, әгәр дә ул кешегә кагыла икән, мин аны дөрес түгел әйбер була икән, мин аны әкрен генә җиткерәм. Синең турында шулай әйтәләр бит, син аны ишеткәнең бармы дип әйтәм. Мин гадел кеше. Минем бөтен әйбер ялганны гомумән җинем сөйми. Кирәк вакытта ялган кирәктер ул, менә күзгә карап, синең белән, синеңчә алар белән аларча булган кешене мин кабул итә алмыйм. Театрда мине шулай дип тә уйлый торганнар, күп әйберне миңа әйтми торганнардыр, әмма дә ләкин миңа кагылган берәр әйбер була икән, ул шушы Ленин мәйданында әйтелә икән, мин театр эчендә булам икән, мин аны ишетәм. Шәп җавап. Киләчәктә театрны нинди итеп күрәсең? Киләчәктә театрны бүгенге көндә инде ул бик алга киткән театрлар булып санала. Әлбәттә, әгәр дә Әлмәт театрына карасак, Әлмәт театры барлык театрлардан да үзем эшләгәнгә генә дип әйтмим, мин күп спектакльләрне караган, карарга тырышкан, бүгенге көндә барлык театрларда да булганмындыр дип уйлыйм инде мин. Шул Камал театрлары белән чагыштырганда да ул бер үк адым булмаса да ярты адымга алда бара. Ник дигәндә, Әлмәт татар дәүләт драма театры, Камал академ театры. Исеме белән генә. Театр безнең чәчәк атачак. Театрның киләчәге зур. Чөнки җитәкчеләре бүгенге көндә без дип тора торган, яшьләребез өчен янып тора торган, бер көнне дә читкә куймый торган, Аллага шөкер, бүгенге көндә җитәкчеләр белән дә, килгән режиссерлар белән дә иңгә-иңне куеп эшләгән труппа, ул бер кайчан да югалып калмаячак. Театр яшәячәк. Әлбәттә, әлбәттә синең сүзләрең белән килешәм, Сирина. Менә хәзер ничек итеп дөрес итеп бирергә. Театр чәчәк атачак, җитәкчеләр яхшы булганга, моның өстендә эшләгәнгә дип әйтәбез бит инде. Әлбәттә, күп бер җитәкчедән тора. Менә бүгенге көнгәге яшь театрны безнең Фарида Бакисовна театрыбызның искиткеч тоткасы, терәге дип әйтәм инде. Ул һәрвакыт эзләнүдә һәм теге чорда эшләгән кеше буларак та һәм бу чорны да ул ничек тоташтыручы булып тора. Менә син ничек уйлыйсың? Театрны гомумән режиссерлар алга җибәрүче. Чөнки спектакльдән башка театр тулаем яши алмый бит инде, әйме? Менә режиссерның яше, аның теге чор кешесе булуы, бу әйберләргә йогынты ясыймы? Менә бүгенге көн спектаклен теге чордагы режиссер куя аламы дигән сорауга. Бүгенге көн Современность дип әйтәбез. Әйе. Теге әгәр дә ул шул ук теге заманда калмаган режиссер булса, бүгенге көнгә яраклашкан булса, ул аны үз өстендә эшләгән. Әйе, үз өстендә эшләгән режиссер булса, эзләнүчән булса, ул аны алып бара алачак. Яхшы, рәхмәт. Менә шулай. Улыгыз Сәйдәшне нинди кагыйдәләр буенча тәрбияләйсез? Ярамый, тимә, алай барма, анда карама. Юк, турып тор. Бу сезнең кагыйдәләр. Бу безнең кагыйдәләр. Ул аны үзе дә белә. Сәйдәшкә 2 яшьтә 3 ай булганда мин эшкә чыктым. Бик бәләкәй иде. Гримеркада утырып тора иде һәм утырып тора бүгенге көндә ярый әле ул телефон уйлап тапканнар. Ярый әле ул рәсем ясарга өйрәткәннәр. Карандашлары бар. Сәйдәшне бер без генә тәрбияләмибез, театр белән тәрбиялиләр. Сәйдәшнең үгиятиләре дә күп, үгияниләре дә күп. Менә син әйттең тегендә барма, монда йөрмә. Бу ниндидер комплекслар киләчәктә китереп чыгарыр дип уйламыйсызмы сез? Юк, ул бик иркен кеше. Ул аны тыңлыймы әле? Утырып тор дигәнне, ул бик сирәк очракта. Спектакль вакытында ул утырып тора. Үзенекен эшләмәсә инде ул Сәйдәш булмый, Сәйдәшне бөтен кешеләр белә. Башка ниндидер түгәрәкләргә берәр кая җитәсезме? Әлегә театр булды инде. Театрдан кала. Театрдан кала. Театр әлбәттә ул тормыш түгәрәге. Театрдан кала Сәйдәш 47 номерлы балалар бакчасында тәрбияләнә. Һәм инде анда ул вокал белән шөгыльләнә, английский буенча. Шунда түгәрәккә йөри. Шунда түгәрәккә йөри. Яхшы, рәхмәт. Так, дүртәү. Улың Сәйдәшнең артист булуын теләр идеңме? Сәйдәш моны үзе теләсә, мин каршы килмәс идем. Аның ул, белмим инде, ул икебездән дә җыган талант.
кешесе дип әйтим инде. Ул аңа нәрсәдер өйрәтергә дә кирәк түгел. Ул ничек бар, шулай сәхнәгә чыгуга ул инде үзен күрсәтә белә. Җылар урында җылап җибәрергә может. Ул аны әлегә әлбәттә теге Аңлап эшләмидер. Әйе. Ләкин киләчәктә бу әйберләр бетер дип уйламыйсызмы сез? Менә ничектер ул аның балалыгы белән эшли. Ә киләчәктә аны нинди профессия кешесе булып күз алдына китерәсең син менә үзең? Мин аны белмим, управляющий ниндидер бер ни кебектер инде ул. Начальник. Начальник кебек. Шундай итеп күз алдыма китерәм, әмма ләкин ул кем буласың дигән сорауга бу мөмкин дә артист дип җавап бирә. Әлбәттә. Ул шулай күрә. 3 яшендә дә шул ук сорауны биреп караган, хәзер бит инде әзрәк аңлый. 6 яшь тула бит инде дип уйлыйм бит инде. Юк, барыбер шул ук дип бара. Ну, мин үземчә инде артист булам дисәм, мин каршы килмим. Нишләптер ул Сәйдәш исеме ук теге исеменең исеме дип әйтим инде мәгънәсенә килгәндә царь дигәнне аңлата. Бәлки җитәкче булыр. Җисеме туры килә. Әйе. Ә менә театрда тәрбияләнә, күп вакыт театрда була инде, мин үзем дә беләм бит аны. Була дип әйттең дип әйтеп тормыйм. Син ничек дип уйлыйсың? Менә бу Сәйдәшнең сәхнәдә ничектер читенсенеп тормавы, оялмавы, нәрсә курсалар шуны тиз генә эшләп куюы. Бу сездән күчкән ниндидер талант микән? Әллә ул күреп шушы мөхиттә тәрбияләнеп өйрәнде микән ул әйберләргә? Мин менә үзем Сәйдәшне ничектер син әйтмешли теге менә барма, нитмә, утырып тор, ятма, тимә. Менә мин аны миңа Сәйдәш, мин аның кичкенә вакытында хәтерләмим. Менә хәзер ул нинди? Менә ул каяндыр килеп төшкән. Һәм менә ул шундый. Менә мин аның гел хәтерләмим, ничектер кичкенә булып нәрсәдер ярамый дип йөргәнен, ничек утырып кына торганын. Ул Сәйдәш инде ул менә. Каяндыр килеп төшкән тиз үсү аның дөрес инде, теге күзгә күренеп тиз үсә инде Сәйдәш. Саугына булсын инде. Бу талант аның бәлки үзеннәндер дим, чөнки бәләкәй вакытта әле театрга килмәгәндә мин инде сузыбрак җырлый торган әтилек, мин инде авылда булдым күбесенчә. Айрат, сез авылга кайтмыйсызмы әле дип кайтарып куя торган идебез. Бәлки ул безне арып киткәндер инде, арып та киткәндер, эше дә күп иде инде. Шуннан өйгә авылга кайткачтан әти безнең гармон уйнаганда озынрак җырлар җырлады инде, озынрак ниләрне әйткәндә, ул бит әле анда күрмәйде. Инде ул теге ана карынында вакытта белгәндер дип әйтәсем килә. Ул ничектер шулай килгәндер. Ну, шундый инде ул. Сәйдәш шундый. Шундый, яхшы, рәхмәт. Монысы нинди сорау икән? Театрда дус дип санаган кешең бармы? Бар, икәү алар. Берсе аның син. Рәхмәт. Әйе. Берсе костюмер бүлегендә эшли, Гөлназ. Фамилиясе Рахматуллина. Дус Ул синең өчен минем өчен дус. Мин төн уртасында гәрдә сезгә шалтыратып, берәр нәрсә сорыйм икән, сез юк дип әйтмисез. 40 төрле җавап тапмыйсыз. Әйе, ярар. Менә мин шулай дип уйлыйм дуслыкны. Айрат инде ул дустан артып киткән кеше бит инде. Менә мин шалтыратам икән, менә шундый әле хәлләр дип. Син мине тыңлыйсың, син миңа җавабыңны әйтәсең, үзеңнең әйбереңне әйтәсең, фикереңне әйтәсең. Мин һәр вакытта да синең белән бүлешәм, менә Гөлназ белән бүлешәм. Бар, минем дусларым. Беләсеңме, мин сиңа нәрсә әйтәсем килә. Син менә хәзер дус дип санаган кешеләрем бар дигәч, дус була белү. Ул бит әле үзеңнән дә тора. Дус беләсеңме син, була беләсеңме син, юкмы? Һәм мин сине дус була белә торган кеше дип әйтә алам. Чынлап та. Без инде хәзер бөтен тамашачыларга без дуслар дип кычкырып әйтәбез. Мактанып утыру түгел. Әйе. Чынлап торып, театрда дуслык юк дип әйтәләр. Менә аның белән дә килешәм. Әмма ләкин мин театрда дусларым бар. Дуслар күп була, әмма якыннары, мине аңлый торганнары, мине читкә этәрми торганнары, минем турында начар әйтми торганнары. Мин хәзер караучылар әйтер инде, минемдә Сирнәне бер кайчан да начар дип әйткәнем юк. Әйткәнегез юктыр да инде, гафу итәрсез. Ләкин сорау да бар иде, Сирнә күп сөйләшәме? Теге күп сөйләшә. Әлбәттә күп сөйләшә. Миңа кагыла икән. Ырмаган сукмаган җиргә мин җавап кайтармыйм. Әмма дә миңа тия икән, мин әлбәттә эндәшмичә тормыйм. Әйе, яхшы. Ә менә бу дуслык темасына син ничек карыйсың? Менә безнең театрда түгел, гомумән менә иҗатта әйтәләр, дуслык юк, син үзең дә әйтеп киттең, әйме? Бу нәрсә белән бәйле икән? Бәлки безнең иҗат кешеләрен нык ачык булып, сорасалар да, сорамасалар да фикереңне әйтү белән бәйледер. Без җир кешеләре түгел бит, Ристә.
Біз жер кішісі болсақ, біз түптен ойлар едік. Біз нәрсе айтабыз, шуны Башта ойлайсың, аннары әйтәсің. Бездә киресенчә була күп вакыт, әйтәбез, аннары гына ойлайбыз. Ник әйттем инде? Біз жер кішілер. Эмоцияларга бирелеп. Театрда шунлыктан дуслык мөнәсәбәтләре дә сакланып кала алмый. Әлбәттә, берәү алга китеп, көнчелек тә бардыр инде ул. Көнләшмичә иҗат итеп булмый. Әлбәттә, Конкуренция булырга тиеш. Ул эшләгән җирдә, бөтен җирдә дәген. Мин алгарак китәм дигән җирдә дәген булырга тиеш. Әлбәттә. Күрдегезме? Без Сирина белән икәү әйбәт, башкалар начар. Рәхмәт Сирина, киләсе сорау. Сабада әдәби марафонда Низак нәрсә? Сабада әдәби марафонда Низак нәрсә аркасында чыкты. Әлеге дә баягы гаделсезлек. Бирсәләр биреп алам, бирмәсәләр талап алам. Миңа тиешле икән, мин аны алам. Сиңа тиеш икәнен. Аның кайдан белергә соң менә? Ул бит инде беренче турда чыкмады Низак. Ул бит 3нче турга барып җиткәчтен кемнеңдер Кемнән сөйләлә иде ул турда башында? Ничек булды ул хәл? Сабага иң соңгы ярышта катнашучы буларак дип әйтәм, конкурсант буларак барып кирдем. Инде иң соңгы көндә генә шигыремне яздырып интернетка куйдым. Катнашам дип инде. Шуннан карыйм, спискта 8нче номерда мин торам. Менә тагын 8нче номер. Кара. 8нче номерда мин торам. Без анда 16 кеше катнаштык. Спискта 24 кеше булса да, шулай барып кирдем. Катнаша башладык. Беренче турны үттем. Беренче турны үткәндә мин Әгерҗи районыннан бер апа белән көч сынаштым. Күренеп тора иде. Ул инде шул турда төшеп калды инде. Рәхмәт. Мине алга чыгарган өчен. Икенче турда 9нчы сыйныф баласы, мин профессионал. Башта каршы килдем, әмма ләкин беренче турда мин аны сөйләгәнен карап тордым. Миннән әйбәтрәк сөйли. Миннән икенче турында шигырь сөйләде, ул икенче шигыре минем күңелемдә һаман да әле. Инде аңа 2 ел вакыт үтеп китеп бара. Ул матур сөйли. Ярар, катнашып карыйм, тагын икенче турга мендем. Ул арада монда хәбәр итеп торам әле, мин икенче турга үттем, беренче турны үтеп чыктым, шулай дип инде. Өченче турга эләккәндә Жирәбә белән барасын, нәкъ көрәшчеләр кебек сөлге тотабыз. Шунда эләктем Түбән Кама театрыннан Нурсана Хусайнова белән. Артистка. Мин дип әйбәт бит, өченче турга моның белән дәге. Шуның белән шигырь сөйләдек, ә безне исемен оныттым. Ибрахимов. Театр училищесында Рушания Ибрагимова укыта иде, мин аның тормыш иптәше, язучы. Шул дәялей һәм белән һәм хәрефләрен бутаулары булды. Ярар белән ярамый дигән сүзләр булды. Ну, шагыйрьләрчә сөйли. Бу синең тарафтан. Син шулай сөйләгәнсең. Мин шулай әйтәм, мөмкин түгел. Мин игътибарлап мин әйтәм, Җиһангир дип сөйләдем, мин әйтәм, моны әйттем, һәмем дә булмады. Мин килешмим. Мин яңадан батыл сырым дидем. Чөнки Кырымда басып тора алып баручы Фәнис Сабижиханшин. Ул әйтә, нәрсә торасың, бар торасың, син бит Сирина. Ул бит инде мине белә. Мин бардым да шулай батыл сырым дидем. Әйдәгез алайсам, менә Иркай Зайдулланың шигырен укыйбыз дигәндә. Миңа сайлап бирделәр шигырьне, бер карада укыдым. Ул шигырь нигә әрем тәме сүзләремдә, күзләрем нигә төссез бүген, абындым мин, тагын алдадылар. Ала алмыйм җаннан дошман угын. Сүзләре дә туры килгән. Мин дәреп әйттем. Алар ничектер сөйләшәләр, мин ниткәндә Иркай Зайдулла белән шул Ибрахим сөйләшәләр. Мин беләм бит Ибрагимова Рушания апа Нурсаның укытучысы иде, уларның мастеры. Улавый беләр Нурсанны. Мин әйтәм, гадел түгел. Мин әйтәм, смогу, я докажу. Шунда да русча әйттем. Татарча әйтеп инде, әдәби татар марафонда. Үземнең ялгышлыкларымны сиздем мин. Мине төшереп җибәргә ярар дип төшеп китеп бара идем. Син кая барасың ди Раиля Бигатауллин, шул проектның җитәкчесе, Татарстан үстерү фондының башлап җибәрүчесе инде. Шулай дип әйтте дә мине калдырдылар. Һәм без 4 кыз финалга үткән идек, бер саның бик бәләкәй бала. Шуннан соң анда тамашачылар әйттеләр, ни булсын дип инде, 2 балага гран-при бирегез. Булар абсолют батырга көрәшсеннәр дип инде. Мин аны чынлап торып җавабымны да бирә алдым. Сораулар бирделәр Нурсанага да, балык бистәсеннән Зәлинә исемле кыз катнашкан, ул 3нче урынга калды. Алар сорауларга җавап бирә алмадылар. Һәм мин
Алга чыктың. Алга чыктым, Алга. Һәм беренче урынны алдың. Әйе, абсолют батыр булып кайттым. Менә әгәр дә менә шул алдагы сорауларга җавап биргәндә әйтеп киткән идек, иҗади ярсызлыгың булмаса, әйме? Әйе. Үз сүзеңдә тора алу сәләтең булмаса, син бит беренче урынны алмас идең. Кай вакыт менә бит әрсезлекнең дә файдасы Тие. тие. Мондай очракта тиде. Мондый очракта син чыннан да җиңүче. Әйе, мин теге талап алдым дип әйтмим, бу гаделлек. Мин шунда беренче тапкыр гаделлекнең тантана иткәнен күрдем. Төрле конкурслар бар. Конкурс каяндыр кемдер аша, кемдер җилкәсендә утырып, шулай бит инде ул. Әйе. Менә монда Гадәттә гаделлек шулай. бар икән дидем. Яхшы. Рәхмәт. Соңгы Соңгы сорау. Артистка булудан тыш үзеңне театрда нинди һөнәрдә сынап карар идең? Минме? Мине күпләр оештыру сәләтенә ия дип әйтәләр инде. Администратор булып карар идем теге. Алар урынында булып карыйсым килә. Аларның маңгай тире белән җыелган бүгенге көндә тамашачыбыз, аларның рекламалары аша, алар барып сөйләп, мин менә шулай сөйләп карап теге безнең Миңа спектакльләрне. калса син бик оста сөйләп, бик күп билетлар сата алыр идең. Моны эшләп карар кирәк. Кемдә Юк, булса, чыннан да. менә администратор итәсе. Юк, әлбәттә бу ниндидер ялган сөйләп, Әйе. ул турда бармый бит сүз. Әле бит фикереңне җиткерә белергә дә кирәк. Әйе. Матур итеп сөйли белергә дә кирәк. Димәк, син үзеңә, якынрак дип саныйсың. Әйе, тамашачы җыя алыр идем кебек. Артист булып җыя алмасам да, шулай сөйләп, мактап, кеше уйнаган спектакльләрне. Мин анары, минем бер гадәтем бар, әйтеп китәргә кирәк. Минем коллегаларым тудырган образларны карап, алар ничек эшләгәннәрен карап, алар өчен сөйнәп белә торган бердән-бер артист дип саныйм үземне. Чөнки моны башкалар да әйтә торгандыр. Мин һәрбер артист тудырган образ уларның балалары бит инде. Мин нык яратам балаларны. Менә ул үзем тудырам икән ул рольне. Миндән аеруча бүтән төрле итеп яратам. Менә кеше тудырганын карап тору ул нәрсәдер инде минем. Бу әлбәттә беренче чиратта синең коллегаларыңа карата хөрмәттер. Әйе. Дип уйлыйм. Икенче яктан караганда күңелеңнең чисталыгыдыр, эчкерсезлеге, нәкъ менә үзеңнеке кебек мөнәсәбәт шунда ярылып ятадыр. Рәхмәт сиңа, Сиринә, рәхмәт, эчкерсез, дөрес җавапларың өчен рәхмәт. Әле моның белән генә бетмәде. Ай. Мин сиңа хәзер кыска гына әз генә сораулар әзерләдем. Һәм син аларга берничә сүз белән генә җавап бирергә тиеш. Күп сөйләм бит мин. Күп сөйләмичә генә. Мин инде блиц опрос дип әйткән идем. Рафиг абый аның татарчасы бар бит диде. Нишләп аның татарчасын әйтмисез? Шалт-шулт диде. Шалт-шулт. Шуңа күрә мин сиңа бирәм шалт-шулт сораулар, син миңа шалт-шулт җаваплар. Киттек. Әгәр мин көлә башласам, Туктай алмыйм. өйдә ашарга булмаса, Буфетта ашыйм. су белән генә Тора алам. кабатлап торсам да, Туймыйм. айрат белән яшәү, Бәхет. агачлар яфрак ярмаса, Агачлар яфрак ярмаса, шалт булмады бит. Яз килми. рәхмәт әйтә белү ул, Зур бәхет. хатын-кыз бәхетле булсын өчен, Яратырга кирәк. миңа 50 яшь тулуга, Мин халык артисты булам. амин. Әгәр мин депутат булсам, Әгәр мин директор булсам, эш йөртә белер идем. Каршы килгән көндәшләрне төшкертә белер идем. Менә депутат булсам да шулай булыр идем. һәм соңгы сорау. Кеше бер нигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Рәхмәт сиңа, Сиринә, рәхмәт. Рәхмәт бик зур бу тапшыруга килгәнең өчен. Сорауларга дөрес итеп, эчкерсез итеп җавап биргәнең өчен, үзең булып калганың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Һәм беләсеңме, безнең тапшыруыбызның кагыйдәләре буенча тапшыруыбыз азагында. Нигә көләсең? Мин бик күп әйбер яратам. Тапшыруыбыз азагында мин килгән кунагыбызның нәрсә яратканын белү дәрәҗәмнән чыгып, әлбәттә, инде без бер-беребезгә бик якын кешеләр, аралашып яшибез бит инде, гастрольләрдә дә еш булабыз. Кемнең нәрсә яратканын белү дәрәҗәмнән чыгып, мин аларга бүләк бирәм. Һәм сиңа мин бүген син бик ярата торган бүләк әзерләдем. Улы да булса ит. Һәм мин сиңа ул бүләкне тапшырам. Әгәр дә син
барлык тамашачыларның да Сирина Мифтаховнаның ни яратканын күрүләрен теләсәң, әлбәттә син аны алып камерага күрсәтә аласың. Әгәр дә инде син белмичә генә торсыннар әле дисәң, ул сер булып калачак. Бу бит мин. Күрсәтәм җәмәгать, күрсәтәм. Ул да булса, әйе, мин пешерергә яратам. Хамар ризыгы түгел. Сөтле чәй эчәргә яратам. Һәм мин ярата торган, пешерергә ярата торган, аны мин иң җиңелләрдән дип саный торган әйбер. Ул мантый. Һәм аңа кирәк Күкәй. Йомырка. Рәхмәт. Рәхмәт Сирина үзеңә килгәнең өчен. Эшкерсез булганың өчен. Бик зур рәхмәт сиңа. Һәм беләсеңме, инде тапшырубыз азагында, инде син ачылганнан соң, күңелең ачык вакытта, дип әйтим инде, тамашачыларга теләкләрең, бәлки берничә кагыйдә, синең тормыш кагыйдәсеннән чыгып, берничә киңәшең бардыр. Киңәш бу күп инде ул. Мин аны кеше миннән сорагач юк дип әйтә алмыйм. Ул әйбергә мин беркайчан да юк дип җавап бирә алмыйм. Мин шундый нәтиҗәгә киләм. Нишләп мин кайсы бер вакытта юк дип әйтә алмыйм икән? Әрсезлек бар бит миндә, усаллыгым да бар, мин кешегә юк дип әйтә алмыйм. Чөнки кулымнан килә икән, мин аны ярдәм итәргә тырышам. Мин кешеләргә җиңел булсын өчен җиңел юллар эзләргә тырышам. Бүгенге көндә миңа дус булган кешеләр. Минем спектакльләремне күрергә теләсәгез, зинһар өчен безнең кассабыздан билетлар алып килегез әле, миннән пригласительный сорамагыз әле. Мин шуны әйтәсем килә. Сиринәнең туры теләге. Туры теләгем, менә шул турылыгым белән, бәлки хәзер күпләрне кимсетермен дигән инде. Ул минем ипием, ул минем бүген яшәешем. Минем күпмедер дәрәҗәдә эштан туздырып түгел, тырнак белән кую казып алган белемем. Һәм бер ай буена тырышып чыгарган, тырышып тудырган образым. Килсеннәр, карасыннар. Иң мөһиме сәламәт булсыннар, тамашачыларыбызга әйтәсе килгән теләгем. Безнең белән бергә булыгыз, һәрвакыт безгә килегез. Әлмәт театрын сез яшәтәсез, сезнең белән без яшибез. Тапшыруыбызга килгәнең өчен рәхмәт сиңа, Сирина. Менә шулай. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.